Әссәламегаләйкем, хөрмәтле дуслар, дин кардәшләр. Әни инде качып кына төшерим әле. Әни менә шулай тәмле итеп коймаклар. Төшер инде, улым, төшер, төшерәсең килгәч. Әйе, менә шулай иттереп. Кая әни, нинди коймак бу әчегәме, төчегәме, әни? Бу әчегә, улым. Әйе, сорыйлар инде әни, нәрсәләр салдың анда, әни? Сүз белән генә әйтсәң. Инде язып та куйган инде. Кая, кая, әни, тишекле булырга тиешме соң, әни? Менә өсте тишекләнеп беткәч, менә шулай итеп әйләндерәбез. Әй, ай-яй-яй. Татар коймагымы, әни? Әйе, бик тәмле була инде ул. Әйе. Рецептын миңа язган идем инде. Ну, тагын кабатлап әйтергә могу. Әйе. Менә. Яра үзеңнән сорарлар әле аны. Алла бирсен. Ашларыгыз тәмле булсын, бергә булсын.